10, а теперь уже пришел, разбираться надо. Местами уже. Ну, придурки, я могу сказать. Дюник начальник. Что тут? Организует. Как устроите? Устройте, а? Это надоело. Резину тянут. Еще не начали урок. Я не знаю, я успею с тобой. Ну да, онлайн, включение онлайн. Я сходил в жюри, еще нет, оказывается. Я начинайте без них. Жюри. Кому-то высшей лиги там где-то, я не знаю, найдите, скажите свои. Чайки.
Hürmetli tamaşaçılar, 5 minuttan oyunumuz başlanıp gider. Sizge bir ötürüş var. Orta otura turgan kişiler uyalmışa rahatlanıp aldağı retlerge koşup otura alasız. Rahmet. Nihayet, Şoyanlar hem Topkırlar Ligası yoklap tuygaş, uzun pauzdan çıkıp yeniden şoşu ligini dirilttirip özünün oyunların başlap jibererge boldu. Alkışlar bilen karşı alayım hadi. Demek dostlar, baştan aytып koyayım, 6 yıl şoşu ligada oynap, kolumda bir tapkırda şoşu kubokni tutkan bolmadı. Rüstem Efendi isensiniz. Demek dostlar, bugün sizin için bizning 9 komanda çıkış yaşasak, çıkış yasayasak, elbette bizning festival bulgaç bizde vizitka. Şolay bit. Komandalar özleri bilen tanıştırar. Şolay Grand Prix, birinci orun, ikinci orun, üçüncü orun, en usta aktör, en usta aktrisa, hem elbette yıl açılışı hem en şep miniatюралар. Demek, komandalarga kelgende, bugün sizning için sizning özlerinin kızıklı mezekleri bilen süyündürürler. 171. Mektepning Salqin Shay komandasi. Samara shaharidan kelgan qo'noqlarimiz Olg'a Shotaka KVN komandasi. 4-gimnaziya internatining Belish Oshisa-Kela KVN komandasi. 149-litseyning Akuna Matata KVN komandasi. Şolay 71. mektep Andy Monday.
Бигрәктән кызыклы исем белән 155-нче гимназиянең Мыр ШТК КВН командасы. Исемнәре Мыр КВН командада егетләр генә. Әйбәт. 27-нче гимназиянең ТГНИ КВН командасы. 149-нчы лицейның КЖК ШТК командасы. Һәм шулай ук Шоллы шәһәреннән килгән кунакларыбыз, алар да булса эксклюзив ШТК командасы. Димәк, достар, әлбәттә, сәхнәдә торган тыш команда, безнең әле шулай ук тагын бер команда бар. Ул да булса тяжелая артиллерия дип йөртәм инде мин аны. Жюри, аларга инде аеруча бер каты алкышлар. Димәк, Әйдә Шаярт, Югары Татар КВН лигасы җитәкчесе Рамил Агдиев. ШТК-га нигез салучы, кайчандыр минем икенче әти булган кеше Рөстәм Гатауллин. Татар халык җырларына яңа сулыш бирүче Ислам Валиев. Димәк, Шаян ТВ-ның уймак тапшыруын алып баручысы Фирүзә Хәбибуллина. Шулай ук безнең бөтен дөнья татар яшьләре форум рәисе бар, ул да булса Тәбрис Яруллин. Тәбрис абый әлбәттә килеп җитәчәк. Алкышлар Тәбрис абыйга ишетсен әле каршы. Достар, сезнең көчле алкышлар астында затабыз. Безнең командаларыбызны көчлерәк ишетелмисез. Сәхнә артына. Һәм инде әлбәттә традиция буенча онытканны гафу итегез, онытканмын. Традиция буенча без инде әлбәттә ничек башлап җибәрәбез? Без Шәп, рәхмәт. Дуслар, бүгенге уенны бераз гына тарихта калдырыр өчен без сезгә тәкъдим итәбез бер кичкенә генә уен. Шулай бит. Һәрбер кешедә бар кәрәзле телефон, һәрбер кешедә бар Instagram. Зинһар өчен кулыгызны күтәрегез әле, кем бүген stories кертте? Stories кем кертте? Бүген. Ярар. Бүген. Әйбәт, ярар дуслар, миннән сезгә тәкъдим бер кичкенә генә уен. Димәк, бүген сезгә кирәк булачак кертергә селфи, уеннан, ягъни уенның берәр фотосурәтен һәм уен турында язырга үзегезнең ничек дип әйтим инде, урысча әйтмешли, мнениегезне, фикерегезне җиткерәсез һәм сезгә бер кызыклы сорау. Шушы сорауга җавап көтеп калабыз. Татар эстрадасы артистлары Шаяннар һәм Тапкырлар лигасында уйнаса, аларның командасы нинди исем йөрткән булыр иде? Сөйләштекме? Һәм әлбәттә хэштеглар Шаяннар һәм Тапкырлар клубы, ШТК 2019, ШТК фестиваль һәм башкалар. Алкышларыгыз өчен рәхмәт. Димәк, дуслар, башларга да вакыт килеп җиткәндер, шулай бит. Безнең беренче командабызга көчле итеп алкышлар биреп алыйк әле, дуслар. Әзрәк энергетика кирәк, ишетелмисез. Әйбәт. Димәк, көчле алкышлар белән каршы алабыз. Сәхнәбез түрендә 171-нче мәктәп Салкын Шәй! Sizden koşarda Salkın Çay komandası. Çok lipto что ли? Yok, Salavatlı Havatmayan Salkın Çay. Biz ol kaynar şeyge salkın su salabız. Eye! Biz ol atmasayın oğulğa kaytabız. Eye! Biz ol vakanapna vesitler için munşa tuvasına mınamız. Eye! Biz neye bilen Elvin Grejurlarına namaz okuyorlar? Subhanallah. Sizden için çıkış yazısı ilk şayan hem ilk tekep kozdan yaşları. Tanış bulğuz bu fail. Hamul oğul malayı. Fail. Bu Zarina. Hamul oğul malayların yarı
ата. Eyde sizler mi oğula kaytırak gerek mi? Melen de sıyırda soğulma ne? Ой, олар сыйы да соğa bileyik. Sizning Boygul. To'xta jiddiy. Ishlab turda bir so'z aytmaysiz. Kim olmishi? Men olmishi. Yarar, alaysa xasining turunda jir-jirlim. Spulaya, tatar sotuna şakkan şırmalaya. Jiddiy de. Hayza, sinem bitinimde kiyöre sapıyanlar. Nerse söylesin sen? Yarar, min şoyaram. Biz Biz mishalar, bunda şoyararga keldik. biz mishalar imbaylari. Men beyshiz, 600 qaytararsan. Ana qara, bu какой-то ko'p maqsha jedim bratuха. O brata, sinem mi söyle? Конечно. Малайлар жетті, Айза бұрныңа бас. Біз мұнда вообще-то жеңерге келдік. Жеңер үшін біз не істеге әзір? Min, ikanla bu ya oğula kaytmaz kayazı. Ой, бұл слишком жестко. Эмин кишише жырларга үйренирге әзір. Эминин де шәһәр малайы белән йөрергә әзер. Amin. Ayakka depiляция sırgazı. Şıl Muhammedcan. Bu akşam mecburiye bir hazır. Hayza, bu jüriye şordu bilirsin sen. Elbette. Jüri akşam керек mi? Миниатюралар керек. Alaysa biz başlayımız. Kızlarning manikürda ishlashib temaları qolmagan. Sen bilasizmi, mega bit skidkalar bor. Ayттың. Мен бит үземә яңа кофта җибәрдем. Білем айттың. Сен күрдеңме минем яңа фотографияда? Алло, Ришат, безгә аерылышырга кирәк. Сен беләсеңме, мин бит үземнеке белән аерылыштым. Kız alına getirgіз. Bişliğe okşa kızdan inde olan xer. Әти, мен кайттым. Aya kızım, kendalingni ko'rsat ali. Ay молодец kızım. İngiliz tili bishli. Aya İngilizce narsa olsa da aytaylik kızım. Thank you very much. Neni baramışlar. Tatar tili o'g'li. Әти, мен әйтергә яттым. Безнең мәктәп хәзер 10 баллы системага күчте. Demek 10 bal ol bishli. 5 bal ol. Әти, иң мөһиме, мин бит ана телен яхшы беләм. Yılan tili milli. Атасы, мин барысын да иштем. Yarar. Нурминский концертында бәле шашы. Маршруткада булган хәл. Гафу итегез, кылган иттеге яктамы? Рәхмәт, бик зур. Eğer de sizge bizim metrolar şamadı iken. Şal Muhammedcan. Saltın sen kamandı. Rahmet olsun. Dostlar, zamanda güçleri almışlar. Demek, Salkınçay komandası rəhmətlərə vaxtçılar Gülnara һәм Хәвия апага җиткерәләр. Рәхмәт сезгә Salkınçay командасын мәзәк язганда аларны илһамландыра торган кабинетлардан ачкычлар биргән өчен дип язганнар. Алкышлар. Demek, спонсорлар, достар, Паутина Бау паркы. Татарстанда иң зур һәм гадәти булмаган парк. Без гаилә белән гадәти ял үткәрү вакытын үзгәртәбез. Сез вакытны күңелле һәм актив үткәрәчәксез. Шулай ук маршрутны үзегез сайлый аласыз. Сезне 18 метрга кадәр биеклектә төрле авырлыктагы 70тән артык элемент көтә. Димәк, Паутина Бау паркы Казан шәһәре Аккыш күле урамы 3-нче йорт адресы буенча урнашкан. Телефон 240 95 91 240 95 91. Монда алкышларга кирәк. Рәхмәт. Димәк, алга таба дәвам итәбез. Һәм инде әлбәттә сәхнә түренә чакырасым килә минем. Безнең кунакларыбыз Самара якларыннан килгән
Олыға ШТК КВН командасы. Күчлерек! Сәлем, Казань! Қашалыбыз біз, Самара татарлары. Тұқта, қоябызың тон бір достыбыз. Айнур, сен қай керейсің? Пацаны, в буфете акция на просрочку. Айнур, сен бе Казанға келдің. Қылынма. Вообще барбар. Айда зейінді танышық. Бұл Айнур ұл татарша білмек. Вообще барбар. А бұл Раушан нешіксіз аңнадыз, оның әнесі нашырашыны қарарға ярата. Амин Камил, имматур, қызықлы, ха? Вообще барбар. Ажар сен барбар, мен кеттім. Камил кетті, нешлейгіз? Камил кетті, біз де кетті. Сіз өзіңіздің тұқталышыңызды білесіз ме? Тұқай тұқталышы. Жәмил тұқталышы. Улым, менің фамилия Сафин. Қайша мен ашықарға? Бақта болған хәл. Малай, сен ник матрас білен баққа келдіңсің? Біздің вақытта түрлі хәл болырға мүмкін. Туқтағыз, бұталау. Юалту. Асу, сен қая? Нәрсе, сен де алтың мені. А мен өзімнікіне үшінші күн ап келе башырға. Супергеройлар әр вақытта супер түгел. Мен бекті зегірге алам. Мен бек кешлі. А мен Зайна Футрадиновның бүтті жырларын білем. Қарағыз, аңда талаушы. Мен сені атадам. Мен сені көнем. А мен сені яратам, яратам, яратам. Қаяй Нұртағын юғылды? Мен бит әйттім, буфетті акциялары просрочку болды. Ой. Эх, абсолют оның білән көпмі миниатюр қолды. Әй, ярар. Хәм нәрсе айтасың келәдірі. Рашид, көрам, недегі яңылық. Күнлерді Крылья Советов командасын Ростов Рубин жеңді. Крылья Советов жасына. Олыға Самара шәһәре ШТК командасы үзенең рәхмәтләрен Рәхимов Ринат Мухтар улына белдерә. Безгә җылы теләкләр теләп, монда матур гына килеп җитәргә ярдәм иткәнегез өчен мең рәхмәт дип язганнар. Дуслар, безнең жюри әгъзаларыбыз ниһаять тулы бетте, көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Бөтен дөнья татар яшьләре форум рәисе Тәбриз Йөрүлев. Күрмәкләр бу вакыт кенә кереп утырган, ләкин күрдек. Димәк, дуслар, алга таба дәвам итәбез һәм сәхнәбез түренә чакырасым килә минем ашарга яратучы. Команда ул да булса 4-нче гимназия, интернатның командасы Бәлеш ашыйсы килә.
мамна больницаны вышкада. Bu Азаза Далия, керек ли внимание? Чеки у Милёша түгел кит біздің командадан. В смысле кит? Ну, сур, семес кит, синчикілі. О, бір что хайванар не біз, тогда митсайыр. Шуңа күрә сен егет өнік. Әміға егіт керек түгіл, меңа керек өгет. Миләүшә, син тиле. О, мен тиле! Минем дә килеп буласым килә. Ул әйтті Миләүшә, сен тиле. Значит, икіміз дә тиле. Ой, аңғыралар. Юху! Повышение! Эй, кім әлі сен? Есімін ұнттым. Миләүшә! Үләм, шуны да оныткансың. Всё, мин Азалия булам. Ә сен білесің, что Миләүшәләр бүгін жеңе? Миләүшә, син беләсеңме, что Азайларға автобуста 25 сумга түләргә кирәк? Ә Миләүшәләр 2 ел алға пенсияға шыға. Ага, Миләүшә. Азалия, сен білесіңме, біз бет шешеклер? Беләм шул. Ә сен білесіңме, 2 шешек бүләк итмиләр бит? Миләүшәне шакыры инде. Миләүшә. Кил дә, Миләүшә, кил. Қызлар, сіз білесізме, мен бит әлі тэквондоға yazылдым. О, давай Ха, көрсәтәм. Блок, короче, миниатюр. Циклоп, пират. Егетләр, сез кая? Ауылдағы таксида болған хәл. Біз барабызмы? Хәзер сау бетрәлһәм. Кузгалабыз. Пенсионный реформадан соң болған хәл. Син минем дәвәне түгел бүтән. Күз алдығызға китереміз, дуңғызлар Ислам Валиевны қабыл иттілер. Так, стоп. Сіз мұнда не үшін келдіңіз, а? Егетләрне күрергә. Бәлі шашырға. Жеңер үшін. Біз элитный мәктәптә укыйбыз. Кызлар гына анда укый. Малайлар юк. Монда жюри утыра. Бу Фирүзә апа. Фирүзә апа. Аның янында егетләр. Егетләр! Сіз кәҗәләр, что ли? О, біз тоғын хайвандар ойнайбыз тогда, мен фил. Каралы тозарып китте. Estağfurullah. Sizдің турында адекват кешеләр нәрсә уйлар икән, а? Адекват кешеләрдән монда Тәбрис апа Яруллин гына. О, мин аның бүтән шигырьләрен яттан беләм. Нормаль. Миләүшә, ул фәнист түгел. Ярар, кызлар, җиткәнне. Хәзер кирәкмәгәнне әйтәбез дә, һәм безне куып чыгаралар моннан. Ярар. Ахырда әйтәсем килә иде. Ойын алдыннан бездә трагедия булды. Төбәтәй безнең команданың спонсоры булудан Баш баш тартты. тартты. Шуңа күрә бәле шашысы килә. Рәхмәт. Görüşte olmuşlar. Değerli çalışmalar, kızlar жиырма командасы шын көңілден 4-ші гимназия интернатының müдирин Гизатуллин Тахир Радикулын оқу-оқыту эшләре буенча müдир урынбасары Наиля Фазыл кызын һәр вакыт ярдәм кулын сузып торган тәрбия эшләре буенча müдир урынбасары Алия Марат кызына тәрбиячеләр төркеменә биргән мөмкинчелекләре һәр даим игътибарлары өчен күп итеп рәхмәт сүзләрен белдерә. Алкышлар. Тәбрис әфәнде әйттем бит вакытында килеп җиттегез дип. Димәк, алга таба дуслар, чакырасым килә сәхнә түренә 149-нчы лицейның Акуна Матата КВН командасы. Акуна Матата. Сәлам, без Акуна Матата командасы әйдә танышыйк. Бу Алия аңлаучы, ул бию өчен җавап бирә. Тәк, кем җавап бирә? Әйдә, бию син. Юк, мин хәзер түгел. Алайса кем җавап бирә? Мин. Бу Алсу. Һәм ул безнең командада иң өлкәне. Һәм аның белән иң куркыныч әйбер булган. Нәрсә булган? Ул пенсияга чыкты. Юк инде.
калайсың соң? Анда бит бер нәрсе дә юк. Ясым, шыпыр, алар бит бер нәрсәне дә белми. Хәзер без гран-прины алып китәбез дә, алар бер нәрсәне дә сизмичә калачак. Тәк, егетләр, җитте. Хөрмәтле җиде, сез безне дөрес аңлагансыз дип уйлыйбыз. Без монда җиңәргә килдек. Бездән мәзәкләр, сездән беренче урын. Безнең командада берәр кайчан акыллы кеше буламы ул? Кеше юк, ләкин мин бар. Кем ул? Бу минем телефоным белән Алиса сөйләшә. Нәрсә белән ул безгә булыша алмасын? Ул безгә мәзәкләр уйлап күрсәтә. Әйдә, Алиса. Пенсияга чыкмыйча калганнарның җыры. Әйдә, Алиса, икенчесен. Татар теле дәресендә амонимлар темасы. Әйдә, Алиса, безнең яратканыбызны. Барсыз калган носкиларга багышлана. Әйдә, Алиса, миниатюраларга күчик. Гөлсинә абаның гаиләсендә булган хәл. Ашамасаң обырды кашыклы чакырам. Ны чакырып кара. Туйдырдыгыз инде шул ботканы ашамыйсыз. Ашатмыйм мин аны. Булды, җитте, киттем. Әйдәгез хәзер яңалыклар карап алыйк. Исәнмесез, ТНВ каналында яңалыклар. Һәрбер икенче кешенең үзен төзелгән идея бар. Ага, Майнкрафтта. Икенче яңалык. Россиядә витамин А җитми. Акча. Хәзер реклама. Акчаңыз җитмиме? Байсагыз киләме? Алайса сезгә бер мәгънәсез трек язырга кирәк. Шул трекларда Шакур, Бузова, LJ баядылар, ә син әле дә диванда утырып торасың. Хәзер мәктәптә булган хәлгә күз салыйк. Тәк, 5 минуттан килмәсә, өйгә кайтып алам. Исәнмесез, Алсура Фисовна? Ой, килдеңме ни? Барыңа кайт, мәктәп вообще эшләми бүген. Ә мин сорадым, бүген мәктәп эшли. Уф, нишләгән инде синең белән? Ярар, утыр яз. Юк, дәфтәреңә түгел, партага яз. Алсура Фисовна, супер! Яздыңмы? Супер! Исәнмесез, Алсура Фисовна? Безне бүген җыелыш була, шуңа күрә дәресегезне әз генә ихтирак битерсәгез була. Yes! Нәрсә утырып калай? Утырасың? Барыңа кайт. Нәрсәсе бонда киләчәктә? Анда җибешмәкләр бармы? Әлбәттә бар. Кунумада командасы җиңәме? Монысын белмим, ләкин тиздән бөтенесе дә билгеле булыр. Сезнең алдыгызда Кунумада командасы иде. Рәхмәт ясый. Төрле шаклар булган дуслар, Акуна Матата командасы мәктәптәге завучларга, укытучыларга дәресләрдән җибәргәннәр өчен бик зур рәхмәт белдерә. Шулай ук рәхмәт әти-әниләргә һәм рәхмәт Макдональдска. Редакторлар алдыннан тукландырганга дип язганнар. Димәк, тагын бер кат көчле алкышлар Акуна Матата командасына. Дуслар, тагын бер кат исегезгә төшереп үтәм. Бүген бездә бик кызыклы бәйге бар Instagram җилдәрендә. Бүләкләр бик шәп. Димәк, ясыйсыз селфи яисә берәр уеннан берәр фотосурәт. Кертәсез үзегезнең битегезгә, язасыз үзегезнең уен буенча фикерегезне һәм җавап бирәсез төп сорауга. Төп сорау булай яңгырый. Әгәр дә мәгәр татар эстрадасының йолдызлары Шаяннар һәм Тапкырлар лигасында уйнаса, аларның командасы нинди исем йөрткән булыр иде? Килештекме? Алкышларга кирәк. Рәхмәт. Алга дуслар, 71-нче мәктәпнең андый-мандый шутка командасы чакырасым килә.
Ничек миңа микрофон öldürürge? Сен жүрген? Ярар, мен жүләр киттік әйді. Hayırlı iş kıymetli dostlar, sizin karşınızda Andimon'da KVN komandası. Hamedaz ilk açılıp gittik, 2 minutlik nerse bulganın. Sizin karşınızda Akuna Matata KVN komandasıydı. İtibarı için büyük zor rahmet. Tukta, biz bigirem артқа кеткенбіз бе? Шул, һәм безнең антыга орта атлаучылар кешеләр кебек булмый инде. Кемсен ул? Артта атлаучылар. Артта атлаучылармы? Ул кешеләр рульдә барганда юлны төшерәләр. Ярар, достlar, әйдәгез танышып китик. Бу Муса, һәм ул әбиләр белән уйнарга ярата. Достар, мин әбиләр уйнарга яратам. Bu adayla hamallagıç anım tartılan kıyınlıklar. Үзен син кайынлык. Selam dostlar, kahve ettik, sana kaldım. Tek jiyılır. Min anlamam. Kim şapıdan? Sen? Мин сөйләйм. Соң ул үзе чыкты бит. Ярар, сен түлікен аңады. Кеттігін дейді айса танышыр için. Син кем? Мен Жәмилә, менә сәхнәдә җүләләрне күрдем дә үзем чыгарга булдым. Ярар, син безнең командага нинди файда китерә аласың? Мин җырларга яратам. Җыр! Мин Жәмилә, юк нигелия, огына бирә алмыйм, чөнки мин берни белмим. Adayla bir sinirine udan güç taptım. Biz anam ulan duet yasıyız. Gittik. Ярар, достlar, кепка! Şimdi kepke, başlayık. Һәм безнең беренче миниатюра элек вакытта парикмахерскийда булган хәл. Исәнмесез? Исәнмесез? Кайчылар әле уйлап чыгармадылар. Ярар. Татар авылындагы бүре. Һәр автобуста мондый кеше була. Tek, bir mındağına kremini tek, babasına krem. Tek, bir mındak sosam bulamıydı. Bulamıydı. Блин. Tövbe. Qadı arılargan tulğan bitindi. Хәзер мондый таксистларны еш очратып була. Assalamu alaykum, alhamdulillah. Исәнсез. Миңа Мифтахетдин Акмулла урамына кирәк иде. Наленина? Юк, Мифтахетдин Акмулла урамы. Ну, Наленина бит инде. Юк инде әйтәм бит Мифтахетдин Акмулла урамы. Ну, әйтәгез Наленина. Ну ярар, әйдәгез на Ленина. Ольга Бузова концертында булган хәл. Сез минем кешеләр, мин сезне шул яратам, һәм мин сезгә өр-яңа җырлы җырлап бирәм. Катя, появились маски. Есть десятки самых разных Һәм безнең Аделя, безнең дуэт әзер, я. Ну әйдә күрсәтегез. Давай. Элвин Грейның кызының ирененә малярия чыккан. İlla Safiye'nin kızının şaşları sikutsa. Фәрит Низамиев сыңа калды. Так, стоп, безгә инде тамамларга вакыт җитте. Һәм инде ахырда нәрсә әйтәсебез килә? Гомерегездә андый-мондый кайынлыклар булса да, КВНга йөрегез. Сезнең алдыгызда андый-мондый КВН командасы иде. Рәхмәт.
Андымады КВН командасы рәхмәтләрен беренче чиратта яраткан кураторыбыз Алсу апага. Безгә ярдәм иткәнегез, безгә ышанганнарыгыз өчен рәхмәт итәсебез килә. Шулай ук ТРК тандем 3нче кат ирекле өстәлләр өчен, уңайлы урыннар өчен рәхмәт дип язалар. Димәк, дуслар, безнең киләсе команда әзерләнгән арада спонсорлар турында әйтеп китәсем килә. Кичке кәеф күтәрү Show Today хәзер Казанда. Искиткеч яңа күңел ачу форматы. Show Today ул беренчедән. Әлбәттә, искиткеч бәйгеләр, шаян интерактивлар, заманча уен сценарийлары, юмор һәм әлбәттә онытылмаслык шаярулар. Инстаграмда язылыгыз. Show Today KZN. Димәк, алга таба дуслар, сезнең көчле алкышларыгыз белән чакырасым килә минем сәхнә өстендә 155-нче гимназияның МРШТК КВН командасын. Алкышлар! Сагындыгызмы безне? Әй, сораган идем. Сәлам, дуслар! Сезнең алдыгызда МРШТК командасы. Сез бәлки уйлыйсыз, ник без шулай дип аталдык? Чөнки без мәчеләрне яратабыз. Тик юк, алар безне яраталар. Әлбәттә, ул сине ярата. Син бит аны батарейка беткәнче басып утырдың бит. Нәрсәгә син аны әйттең? Кешеләр хәзер уйлыйлар, мин очыклар белән дип уйлыйм. Бир монда. Егетләр, җитте. Әйе, җитте. Әгез танышып алыйк. Бу Рашид. Һәм беләсезме нәрсә? Аңа автобуста түләргә туры килә. Неудачник. Бу Мурат, һәм аның әтисе Чилный бройлер директоры. Әй, егетләр. Тавык алып килде. Нәрсәгә? Кемдер тавык ашамый? Безгә хәзер нәрсәдер аның белән эшләргә бит кирәк. Сез нәрсә тәкъдим итәсез? Әйегез аны кыздырабыз. Юк, әйдә сәхнәне кыздырырбыз. Ярар, киттек! Ярышта булган хәл. Киләсе спортчыбыз Ринат Гарипов. Тухта! Тифтаца! Базарда булган хәл. О, миңа ошамый. Сиңа килешеп кенә утырайыч. Әйе, бик матур. Кызларны аббай булмас. Юк, о, миңа ошамый. Мин тегесен телим. Тегесе. Ә менә бу картонка миңа ошый. Мәктәп ашханасында булган хәл. Мәктәпкә бүген президент килә. Әйе, 8-нче А сыйныфыннан Ханбиков Ислам. Руки вверх концертында булган хәл. Руки вверх! Бу полиция! Әйе. Руки вверх! Кыз тыш тәрбиядән соң ЗАГСка килде. Сез бу матур егетне аласызмы кияүгә? Ризамы?
Мен сізді ешітмеймін. Айтыңыз, бітілейді, айтыңыз. Әйе? Сіз ана айтерге тиішейді. Сіз язырға түгіл әні? Айтерге тиіш. Бар. Ну әне? Дипломны алғач, анара үйленесің. Бар, оқы. Так, егетлер, мен тойдым. Менің президент боласым келе. КВНщиклар президент бола алмайлар. Сіздің алдығызда МРШТК командасы. Рахмет. Рахмет бекзор мэр. Рахмет сөз әлбәтте 155-ші гимназия. Өз рахмәтләрен барлық ярдәмчеләребезгә, теңләргә һәм җанатарларыбызга җиткерәбез дип язганнар. Дуслар, тагын бер кат исегезгә төшереп үтәм. Уен Instagram буенча үзегезнең лентагызга урнаштырасыз яисә селфи, берәр команданың үзеген, өлешен һәм язасыз үзегезнең уен буенча фикерегезне һәм төп сорауга җавап. Сорау булай яңгырый. Әгәр татар эстрадасы артистлары Шаяннар һәм Тапкырлар лигасында уйнаса, аларның командасы нинди исем йөртәр иде? Алга таба минем шакырасым килә, татар телендә иң популяр исем йөрткән, иң популяр сүз белән бәйле булган команда да ул да булса 27-нче гимназиянең теге ни ШТК командасы. Алкышлар! Вообще-то мин Зәлия. Кім? Зәлия. Кім? Зәлия. Ха, сен ахырына акча җитмәдеңме? Азали исеменә. Ха, сезнең әниләрегезгә фантазия җитмәдеңме? Ишегездә Камилә. Нәрсә? Шыбартыгыз. Хәзер нинди продавец куртык чыгыша. Туктагыз, мин әле карыйм. Кызым, шутки синдә. Ник сезгә һаман берәүгә дә ошамыйм? Мин сездән туйдым. Всё, китәм командадан. Зәлия, тукта. Нәрсә? Валлаһи диген әле. Яра, Зәлия, әйдә кичә башлыйм. Сезнең алдыгызда теге ШТК командасы. Китте. Күз алдыгызга китерегез, йөгерү ярышында булган хәл. На старт. Внимание! Внимание, миңа күптән внимание биргәннәре юк. Тынычланыгыз, хәзер марш була. Башта внимание, аннары марш. Хәзер интернетта бик актуаль төрле тавышларны яздыру һәм ул АСМР дип атала. Әйдәгез карап китик, АСМР авылда. Сез минем арттан хәзер болай көне буе йөрисезме? Әйе, бу бит минем эшем. Мурат, син эш таба алмыйсың. Менә бит кешеләр ничек акча эшли. Әйдә, өйрәт әле шуны. Күз алдыгызга китерегез, ике мөселман кызы
Қойналдың московский, вьетнамский, красава. Көз алдыңызға кетіріңіз ауыл кебетінде болған хәл. Қызым бірән келіп тәзеттім әлі бірәнде акцияларың бар ма? 5 ай бір 200 сумдан. Ол 5 ай бірлерге нәрселер кірәсі? Анда енді ең кереклене мәселелер иписет, шибынауы, банкірат семеркі хәм галошу 39 размер. Ол галошлар меға нәрсе ғасым, ем 38 размер бей. Әбі görüm тезірек. Дұрақтар қызым көрмесім әлі сен янда апай дұрама пішітті. Ой, сердечко прихватило. Мәфтухан. Әйде бірге сана. Әйде, сана. Санадығыз ма? Біз бүгін жинсек, бүтән ойнамайбыз. Аллаға шүкір. Ну әней. Sizin aldığınızda tıgın Şutuka komandası idi. Rahmet. Güçlü alkışlar. Tekin Şutuka komandası sizlerinin rahmet sözlerin sizge hem 27. Tatar gimnaziyasına şiksiz rahmetlerimizni bildiremiz. Kadirli İlsine Ferit kızına. Şu anda hem Tapırlar Klubu'nun yaşlar komandasına buluşu oğuz için hem elbette kileşekte de tığız ilimde tururuz deyip ümitlenip kalabız deyip yazganlar. Dostlar, oyunga kelgende elbette hashtaglar kullanabız. Şutuka, yani Şutuka 2019. Söyleştik mi? Ayben. Sponsorlarına da aytып ketмеші болмайды. Демек, Просто Космос Батут паркы біздің қонақлар үшін көп қызыклы нефтяклар әзірледі. Her шешенбі күнге небары 350 сум, 550 сум орнына лимитсіз. Кіргенде студенческий яки зачет қызны көрсетсеңіз, сізге әлбәттә ташлама һәм шулай ук төркемнәргә ташламам. Космоста һәр 4-нче кунак бушлай сикерә дип язганнар. Алкышлар безнең яраткан спонсорларыбызга. Алга таба Чокрасым келем 149-ші лицейнің KGK ШТК командасын алқышлар! Бұл сәхнеде МТК команда көрсетіп сұрарсыз, сұңқарамыз, міне бит біз басып тұрамыз. Қазан, бүгін фестиваль 2 yıl Şutuka ойнаймыз, һәм бүгін жеңерге бик тілейміз. Сәлем, сіздің қошуызда KGK Şutuka командасы. Һәм әйдәгіз командабыз белән танышып китик. Бу Денис, ол безнең командада иң уңай, иң акыллы, иң матур. Так, жетті, ақшам біте бітінде. Һәм оның әйтсе депутат. Бұл Айлина. Һәм ол мен ашы. Сен миңа. Танис, братан, қара Айлинның макияжсыз фотографиясын таптым ұшыма. Так, ақшаны кері кетір әлі. Так, нейсі, тағы біздің шығышыны бізді. Yok. Мен біздің шығышына бірінші кітап біз алдым. Ләкин сен біздің шығышына біз аласың. Көз алдына кетіріңіз, шығыш алдынан Айлинаға микрофон береді. Мә? Так, нейсі, түйдірдің бар кетері біздің командада не? Айлина, сен білесің ме, біз бүгін жеңсек, әтеме BMW алып берем дейді. Ого, жеңмесек. Жеңмесек, Элвин Грейннің альбомын тыңлаташы. Субханалла. Сен де аны тыңлайсың, что ли?
залда минем апам утыра. Апам, сен біздің жеңілге шанасың ма? Жоқ. В смысле? Мен мұнда алып бару шейінларға қарарға келдім. Ну чё, нешік? Не очень. Так, Айлина, әйді дұрысын білер үшін экстрасын шақырабыз, ә? Ойды. Мен Қазақстаннан келген Зеңгірмақ, Тахилла Улбат Кадони. Мен сіздің турда бай бір сериала. Я башта біле бір шырлатан ма, yok ма? Жеңіл сұрау менің есімім нешік? Айлина. Ого, шынан да шырлатан түгіл! Айлина, әйді орап сұрау берігілі. Ярар, бүгін кім жеңе? Бұл бек ауыр сұрау. Менің ойлауымша бұл үш кішіден тұрған команда бұларға тиеш. Блин, Айлина доласы бұлайынды. Бұл команда шындай матур, шындай сүйкімлі, есімін нұға башланғанырын кіші ойнарға тиеш. Алло, әте, мен қат Данис түгіл ма, десем? Бұл командада әлі телебашня, yok, әлі небоскреб, yok, Айлина екен. Ха, күлкі. Наил, мұндай мәзіклер біле, біз бүгін точно жеңмейбіз. Әсіңіздің бірінісен бар мысын? Әлбәтті бар. Мен тода жыршылары білен дуэтлар яздырдым. Қарап кетік, Рамиль Закиров коллектор болса. Үйімге еқласаңда уятыр басызлық. Фердус Тимаев біздің ұзған каникуларына бек әйбәт тасфырлай. Қолыбыздан шалғы керек, шабырқылар түшмәді. Альберт Нұрбеске бармағынан кон алғанда. Математика дәріслерінен біз Рифат Зарипов кімік шығабыз. Әмин юләр, шуннан бірлер. Гүзел Оразова астрономия дәріслерін бек әйбәт еренген. Дүния тұру керек дейлер. Әбей кардиолог рачында. Военкоматтан повестка келгеш. Пашам әлі, пашам бұл дүнияда. Білесіз ме? Все люди как люди, а я суперзвезда. Соңынан әйтесі келе. Біздің есіміміз бүгін шыңғаршы недәрі. Сіздің қошыңызда кешікештіка командасы. Келдік, жеңдік, кеттік, рәхмет. Мир кинотеатры Қазан шәһәренең ең бұрынғы кинотеатрларының бірсі. Бүгінгі күнде мен Мир кинотеатры традицион кино қоры форматын соқлап қалған тарихи кино өзегі болып тұра. Касса картиналарынан тыш тамашашылар шет ил һәм Россия кинофестивальләренең ішін қарай. Махсус күргәзмәдән катнаша, шулай ук бөтен дөнья актерлары һәм режиссерлары белән очраша ала. Хәзер минем сәхнә түренә чакырасым килә, әлбәттә безнең кунакларыбызны. Алар әлбәттә сезнең көчле алкышларыгызны көтеп торалар, дуслар. Миңа моннан күренеп тора. Шәхсән көчле алкышлар белән каршы алабыз. Чаллы шәһәреннән эксклюзив ШТК КВН командасы. Xayrli kech do'stlar. Sizdan oldimizda Yarshovidan eksklyuziv КВН komandasi. Salom! Biz Qozonda birinchi topqir, shunga ko'ra aydamiz tanishaylik. Mansur Marsel. Ketindi. Marsel ayda bir miniatyur ko'rsatadi. Ko'rsatmayim. Sen bilasizmi bitindi, meni yolsam gil biyib boshlayman. Ayda biyib ko'rsatadi, sen notur biysin bita. Yo'q endi. Turali, burunlar. Mansur O'zila, aning super способность bor. U bayansiz bayanda o'ynay biladi. O'zila ko'rsatadi. Mansur, nafiga? Nafiga bizni komandaga olib kerak? Adam ismi shunday.
Қара, ата суеверін айтар келе. Қара бесі! Қазан. Қазан сәлі! Нексіз шықтым, айттыңыз бұл. Мен сіздің білен командада ойны. Сенің бір нәрсе бар ма? Миниатюралар. Нафига? Тақдим ет әлі? Вау! Сенің есімің нафига? Нафиг? Орамызға басыңыз әлі. Қара, үзен башлы. Көрсет. Көз алдыңызға кетіріңіз, yüzушілер ойласында. Әти, мен келді. Яра олам, барыкларға ятнастар. Внимание, марш! Олам, фальстар. Әти! Saat. Әбей стоматологты. Исәміз әбей? Қойсы түшігізіне, қойсы түшігі орта? Әне бұсы! Saat. Мула приколист. Владислав, қара прикол. Қоя. Бисмилля! Яра, орамыз басыңыз әлі. Пока шығышты бұзмадық, başlayыңыз! Көз алдыңызға кетіріңіз, трактористтер нешелесен нәшелер. О, сәлем, сәлем. Нәрсәхілләр? Әйбәт өзің. Неше апай? Сағындым сен шота меке. Сыртым мені. Йоқ, сенеке? Йоқ. Шолыда мындай әбейде бұла. Әйдә, әйдә. Все, болды әбей, мен сенің юлдан шығардым. Улым, білесің ма, мен қайда әбей тұғы. Мен рахмет әйтім. Урамда болған хәл. Кеше барам, ада биташып білән Винни-Пух жүрекне күрделер. Ей, егіт, телефоның бар ма? Телефон керек, да? Телефон керек. Моторым шығып тұр әлі. Максим, дивана болды болай, қашайын әлі. Моторым шық, алап кеттелер. Егітлер, мені кітігіт әлі. Айболит іште. Алло? Сәмсіз? Шерлердіңіз? Ну, валерьянка ищеңіз, спать ложитесь. Сау болыңыз. Алло? Тапты! Йомырқа! Субханалла! Алло? Өзек айыпле, мен айттым, Құрбан байрам күнді ұрамға шықмасын дейм. Сау бол. Алло? Привет, моторым. Қойтам. Қойтам мақылма! Ақырда айтасы келе. Если біз жеңсек, біз өткәлемейбіз. Эксклюзив КВН командасы. Бар тек сіздің үшін. Көштерек алқышлар, шаулы, эксклюзив. Демек, достар, біздің бит ойынымыз дәуам етті. Мен күтем сізден селфилар, яғни өзіңіздің лентаңызға фотосуреттер һәм әлбәттә
сұрауға жауап. Татар эстрадасының артистлары ШТК лигасында ойнасалар, оларның командасы нендей исем йөртер иде. Бүләккә, әлбәттә, бүләк бар. Баклажан антикафесына 2 сәгатьлек сертификат. Шуңа күрә миңа калса хэштеглар турында да онытмыйбыз. ШТК һәм хэштег ШТК 2019. Демәк, шулай итеп безнең барлык командаларыбыз чыгыш ясады. Һәм инде сезнең көчле алкышларыгыз астында аларны сәхнәбез түренә чакырабыз. Көчлерәк. Демәк, көтәбез безнең жюри әгъзалары. Рәхмәт бик зур. Жюри әгъзаларына килгәндә, дуслар, Рөстәм абый инде бөтенегез дә белә, ул инде Шайнар һәм Тапкырлар клубын нигез салучысы, әлбәттә, алып баручысы иде ул беренче 4 сезон ялгышмасам. Әзер микән безнең жюри әгъзалары? Бар микән безнең нәтиҗәләр? Номинацияларга килгәндә, дуслар, әлбәттә, безнең беренчесе Гран-при, аннан соң беренче урын, икенче урын, өченче урын, иң оста актриса, иң оста актер, шулай ел ачышы һәм иң шәп миниатюра. Демәк, конкурс буенча безнең нәтиҗәләр бар, шулай бит. Венера, рәхим үзем әйтим. Яра, үзем әйтәм. Демәк, Татар эстрадасының йолдызлары ШТК. Демәк, башта сорауын әлбәттә яңадан әйтим. Әгәр дә мәгә Татар эстрадасы йолдызлары Шайнар һәм Тапкырлар лигасында уйнаган булса, аларның командасы нинди исем йөрткән булыр иде дигән сорау иде. Татар эстрадасы йолдызлары ШТК командасында катнашсалар, Төбер Шатыр дигән исем астында чыгыш ясасалар иде дип язганнар. Алкышлар. Бу безнең җиңүче Алсу Зөфәров. Рәхим итегез. Көчле алкышлар, дуслар. Сәхнәгә белегез. Һәм әлбәттә бүләк буларак Баклажан антикафесына 2 сәгатьлек сертификат. Көчле алкышлар, Алсу. Дуслар, ничек соң кәйфләр, ничек сезгә беренче уен, фестиваль? Ничек дәмисез?
Elbette bizning komandalarimiz hali birlikgina kelasi sezonga tezdan endi albatta ko'p kishining imtihonlari o'quv bitaydi. Shay turida fikrishga ko'ra Alloh bersa yangi sezonga yangi kuch jiyib, yangi dard bilan, yangi miniatyurlar bilan bosirimiz deb ishonib qolamiz. Shulaymi? Shu yerda sizga da qo'shib bora kerak. Demak, kutamiz bizning juri a'zolarini. Onlarga kelgan tamom bir qat tanishtirib ketdik. Albatta sizga qo'shib bora kerak bunda. Birinchisi, aytib turam, yo'qotdim deganda bunda to'g'ri. Do'stlar, albatta birinchi turistdan G'atta O'liyer Shoyinlar ham topqirlar klubina negis soluvchi deb aytsam da yolg'ish bo'lmas. Shunday yo'q, ko'rinmaylar, men aytganlar kiraylarman deb turam. Ko'rinmaylarmi? Do'stlar, kim jingdi? Birinchi so'rov, kim nishig bo'li, kim jingdi? Olqishlar bilan do'stlar, aytaysiz, olqishlar bilan. Demak, olqishlar bilan birinchi komandamizning so'qinchi 121 maktab. Demak, shulay Samara shaharidan kelgan qo'noqlarimiz olg'a. 4-gimnaziya internat Bellish Oshisi keladi. 149-litsey Akuna Matata. 71-maktab Ondi Mondi. 155-gimnaziya 27-gimnaziya Tegani. Shulay 149-litsey Kijiki. Ham Sholla shaharidan kelgan qo'noqlarimiz eksklyuziv. Demak, kutamiz bizning juri a'zolari birer motor muzika qo'yib yuborsangiz bo'ladi bizga. Do'stlar, bunda bolalar biz sizning uchun tog'am bir biyikmi deylar. DJ, Zilbarish bizga tog'am bir qat biyu shirib qo'ysam biz senga bek rahmatli bo'lar edik. Bizni oxirisi eshitmadilar, shulaymi?
Күчлі алқышлар жюри ағзаларына достар, сіз қайда? Айдаңыз алқышларыңыз арығансыз, жюри ағзалары. Рамиль Агдеев, Ислам Ғалиев, Тәбрис Яруллин, Фируза, Рүстем, Фирузаға сөз башлаймыз. Бір-екі үш тілер кеш. Тоқтым, қадыршын. Қайырлы күнler баршаңызға да. Біздің мына шушынды үйретелер. Номинациябыз бересіз келер, Шаян ТВ каналынан махсус бөлек әлігі матур қызлар егетлерге. Ол да болса Шаян балалар деген номинация Акуна Матата командасына. Екінші номинация айларыз. Екінші номинация ең шәп актриса. Һәм әлгі есімге лайық бола Тігіні командасындағы Камиле. Devam ederiz. Bir-iki üç. Xeyirli kiş. Hörmətli dostlar, isəmisiniz. Bir zor rəhmət şapırğanınız üçün. Əydəgiz tamamlıqlar olqışla bağlıyıq. Bu olanlar sizə tərik. Bir şəb uyub oldu. Min kurtəndən qədər bulanım yox. Mənə bir qışadır. Şuna baytam. Həm benim bir nominasiya, həm onda iki jinguşu. O nominasiya yıl açılışı, həm demək itibar bizning iki jinguşu. O Olğa komandası həm Solqın Şey. Ura! Әйдәгіз, рахим дегіз. Биліге, міне екі команда. Егінді ұялмаңыз әнігінде басыр зайы. Хан, бүләклер, алқышлар. Алға Самарадан келген егіндерге. Айрым алқышлар. Әйдәгіз, екі капитан. Кім екі капитан сізде? Екі капитан, тауын... Біздің екі диплом бар. Супер. Алқышлар. Рахмет, Захари. Кім devam eder? Təbriz. Күчлі алқышлар, бүтін дүния... Сәлем, баршаңызға да. Рахмет, Рүстем. Мұнда командалар, рахмет. Шундай матур кеше болды. Мен бірінші ширатта рахмет айтасым келе ұйыштырушыларға. Шундай зур шара ұйыштырғансыз. Әфәрин алар. Ашаған білмей тұраған біле, анын ұйыштыру ішлері бек көп шулай бет. Мен де тігі рекламна агент көбік үйрейм, апрель айында бүтінігізні шақырып қалам. 26 апрель күнні Бауман урамында татарша рок бола, татарша хип-хоп бола, татарша Ислам Валиев бола сәхнеде. Бауман урамына келігіз сағат 4-те башқана мен татарша сөйлешам акциясына. Һәм... әзірек алқышлар бола, мұнда. Қарайлы, Тәбриз, әйде бірер команданы ұшында шығарайық ады. Нәрсені шығарайық? Команданы 26 апрельда сахнаға. Рок-рэп, КВН, ШТК. Бұйыл түгіл. Неге? Олар машина yok де. Әйдәгіз, Яры. Мен ойлайм Рүстемні һәм бір команданы шығарырбыз. Бірәр перформанс, импровизация ясарға шайбыз. Һәм менің мұнда Рүстем екі командамен ашаған, шуларына берген. Үшінші орын. Кижики командасы. Ләкин мен кетмейм. Һәм икенче орынны игълан итәм. Икенче орын Бәлі шашысы келе командасы! Рахмат бек зор! Bir, iki. İstenmesiz dostlar. Varınızға да. Миңа 3 номинация берділер. Біріншісі ол ең яқшы актер, екіншісі ең яқшы мәзәк, һәм енді бірінші орын.
Білесізме, нәрсе айтасы келе. Міне біздің Тотар КВН лигасы енді биыл әйдә шояр деп атала, ребрендинг ясады. Тизден біз аны көреміз, 2 июньдә зур фестиваль ясыйбыз. Міне мұнда енді мәктеп оқушылары рәхәтләнеп ШДК ойнылар. Бұл енді әлбәтте біздің Татарстанның, татар юморының келешегі. Әдіңіз күшті оқушылар берейік міне бұл шындай талантлы балаларға. Міне білесізме, әр бір жидді сөйлешу татар тілі турында. Ол әр уақыт келе міне бір ойға келелер. Татарша контент жетмейділер. Әйме міне татарша видео контент жетмей. Міне о достарыбыз татарша контент, татарша КВН. Қаминде әлбәтте міне шуны үстіріп, аны Шаян ТВ-де көрсетірге керек. Қаминде әлбәтте бик зор рәхмәт ұйыштырушыларға Рүстем, респект, уважуха. Қаминде барлық егітлерге. Ярый, көшеміз. Ең яқшы актер бик қызық егіт, шулай оқ көзліклі. Білесіз кім ол? Бар ма? Муса, әлбәтте, әфәрін! Муса, күшті құшылар, ең яқшы актер. Ең яқшы мәзәк, шонды актуаль дегерек мәзәк әйме. Мәне КВНщик президент болала ма, yok ма? Біздің Татарстанда 2 министр президент әйме. А Украинада тизден, возможно, КВНщик президент болашақ. Шулық мыр командасы қоялы. Мыр командасы президент турында мәзәк, ең яқшы мәзәк жауладылар егітлер. Алқышлар, әфәрін егітлер. Қаминде бірінші орын Тігіні командасы Башаламыз. Бірінші орын Тігіні ШТК командасы. Достар, сіз орадыңыз, һәм сіз мені алқышламайсыз. Мұнда Рүстем Рамиль әйтмешли, әфәрин, Рүстем 7 ел бір нәрсе ШТК-да енді эшләмей. Менә бұл сәхнә артында анда бір 20 яшь кеше басып тора. Күпчелеге студентлар, күпчелеге бушка, акчага түгел эшләп йөриләр. Сезнең каршыгызда торган шушы матур яшь балаларны әзерлиләр. Әйдәгез, шушы сәхнә артында күренмәгән командага көчле алкышлар. Икенче әйбер, менә без залда утырабыз, жюри әгъзалары, башкалар, һәм кайсы вакытларны кызык булмаган мәзәкне тыңлыйсың да, һәм уңайсыз булып китә. Монда чынлыкта юморның булуы шарт түгел. Монда менә шушы яшьләр сезнең каршыда саф татар телендә чыгыш ясап, шулай тырышып, елмаеп, күпме хис түгәләр, әйме? Әйдәгез, аларга менә шушы безгә матурлык, елмайлар биргән өчен көчле алкышлар тамыргат. Һәм инде миңа иң мөһим номинация бирелде. Ул Гран-при номинациясы. Бу иң кызык, иң көчле команда дигән сүз. Һәм әйдәгез, 1, 2, 3 дип әйтәм, һәм бөтен залы ул команда исемен әйтә. 1, 2, 3. Ишетелмәде. Миңа калса бөтен кеше эксклюзив командасы дип әйтте. Йөзгә кара елмай. Әйдәгез, кызларга басам булай итте. Барлыгы көчле алкышлар Чаллыдан килгән егет кызларга.
Әфәрин, біздің бүгін алып барды Илнар Хусайынов. Біздің ШТК-да бірнеше ай ойнаған кіші, қуана күшті алқышлар. Рахмет достар, демек, жеңушілер белгілі, яңа сезонға әзірлік башлайбыз. Шоның білән жол келгеніңіз үшін бек зор рахмет, келесі ұшырашуларға қадір!